Қарынында бала ерткен ана, шундый нәфис, шундый хисле ул. Үзе гөлләрдән дә гүзәлрәк, әмма рухы белән көчле ул. Үз баласы өчен кечкенәдән, бала яралган көннән ут йота. Барда әйбәт, имин булсын диеп, бүтән дөньяларын оныта. Йөзләрендә шундый мөлаемлык, ул бит ана бала табачак. Ихлас күңел белән исәнлек теләп, бәхетле булсын дип балачак. Йөрәк тибешләрен тоеп яши, һәр сулышы саен хәтерләп. Саклый үзенең йөрәк пәрәсен, йөрәк түрләрендә кадерләп. Үзенең иң кадерле хәзинәсен бер кайчан да истән чыгармас. Ул дөньяга аваз салган көннән бер минутта ансыз тора алмас. Аңлый ана йөрәк тибешеннән, бул бит аның йөрәк парәсе. Шуннан гызизрәк кеше булмас, капылап китмәс тормыш дәрьясы. Автор Гөлнур Галимова.